Бүгінгі тапшыруның бірінші сәлемін біз Ирак Геленджик шәһәренә юллыйбыз. Бүгін өзінің матур туған көнен яңа Зимница авылында туып үскән. Хәзерге көндә иске кулаткада гомер кичерүче Рамиль Ринатович Хайров каршылый. Аны гүзәл бәйрәме белән яраткан тормыш иптәше Розалия, балалары Илназ һәм Азалия ихластан котлысылары килә. Икеләтә бәйрәм бүген бездә. Диңгез янында синең туган көнеңне каршылыйбыз. Рәхәтләнеп, бар дөнья ял иткән чакта син тугансың кадерлебез. Сөекле ирем, яраткан әткәебез. Безнең өчен син бар хыялларыбызны чынга ашыручы, тылсымчы. Соры төсле көннәребезне матур төсләргә буяучы. Авыр чакларыбызда гел күңелне күтәреп, барысы да әйбәт булачак дип торучы таянычыбыз. Шатлыклы мизгелләрдә безнең белән бергә шатланучы якыныбыз син. Бүгенге бәйрәмеңдә сөеклем, тормыш авырлыкларына бирешмичә, булган бар кимчелекләрне юк итеп күргәнең өчен, мине яратып, үзеңне дә яратып яшәргә мөмкинлек биргәнең өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Балаларыбызны шушылай иминлектә, татулыкта, чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерергә насыйп әйләсен. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син ару-талу белмичә, бары безнең өчен генә тырышып яшисең. Гаиләң өчен эшлисең гел. Без синең бу тырышлыгыңны күреп, сизеп, меңләтә хөрмәт белән җавап кайтарабыз. Кадерледән дә кадерле, яраткан әтиебез. Матур гомер бәйрәмеңдә сиңа бәхет телибез. Синең бәхет без булсак ул яннарыңда беләбез. Шуңа күрә бар игътибар сиңа бүләк итәбез. Әниебез белән икәү матур-матур яшәгез. Сез әле бигрәк тә яшьләр, яшеннәрдә яшнәгез. Без дә үз чиратыбыздан тырышырбыз, әтикай. Синең янда гомер буе булсын бары әникай. Котлы булсын, матур узсын туган көнең бәйрәме. Олы булды синең өчен безнең теләк бәйләме. Кадерле Рамиль Ринатович, ял көннәрегезне туган көнегез тагы да бизәсен иде. Гаиләгез белән бу дөньяның бар ямен татып яшәгез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Хәзер ятларбыз, җитәкләшеп атларбыз. Сөю дигән сак хисләрне мәңге сакларбыз. Бер безнең уйларыбыз, бер безнең юлларыбыз. Бер кайчанда аерылмас куллардан кулларбыз. Бер безнең уйларыбыз, бер безнең юлларыбыз. Бер кайчанда
Рамил Ринатович Хайров хөрмәтенә тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы яраткан сеңлесе Әлфия Рөстәмовна Зеленкова гаиләсе белән аны ихластан котлыйлар. Бердән-бер, иң кадерле, иң сөекле, иң якын булган кан кардәшем, әзәкаем. Бүген синең туган көнең. Хәтерлим, бала чактан ук син бу бәйрәмне бик ярата идең. Әниебезнең табыннар корып, бәйрәм үткәрүләрен, туган өйдә гөрләп шаулап, бәйрәм итүләрен күз яшьләре аркылы искә алам. Улыгая төшсәк тә без, еллар узуы безнең араларны бары тик тагын да якынайтты гына. Әзәкаем, мин сиңа чын күңелдән бәхетле булуыңны телим. Беләм, синең бәхетең ул яраткан хатының һәм җаныңны да кызганмаган сөекле балаларың. Шуңа күрә авыз берлегендә, мәхәббәттә бер-берегезне аңлашып, балаларыгызны үстерегез. Минем барлыгымны да онытмый яшә. Мин дә бит сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Абыем белән икәүбез үстек гөрләп авылда. Шуңа күрә хәлдән килә эшләргә ул барында. Абыем өйрәтте мине бу тормышта күп эшкә. Күрешсәк без аерылабыз бик озаклап, тик көчкә. Барыбызның үз тормышы, үз мәшәкате күптән, тик шулай да җылы хисләр салынган безгә күптән. Абыем диеп дәшәмен, сеңелем ди ул миңа. Котлап туган көнең белән саулык телимен сиңа. Матур уссын туган көнең, кадерле әзәкаем. Бик яратам сине өзелеп, шуны бел җаныкаем. Кадерле Рамил Ринатович, яраткан сеңелегез Әлфия бигрәк тә бүген кәефегезнең күтәренке булуын тели. Шуңа күрә үз теләкләрен матур җыр белән дәвам итә. Шактан бергә уйнабыздык, без бит бер кан, без бер туган. Еласаң тиңен куя, егылсаң кулын суза, кайгыда калдырмас бер кайшан. Ялгыз түгел, абыем бар диеп, әниемгә әйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзене тора. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзене тора. Матур яшибез без бу дөньяда, ышанычлы дуслар да була. Ләкин була Dostum da türlüsü, serin şişi bulmayı varsana. Yalnız tüge abim var diye, eniyim geleytek tıra. İğnerine kulağımı koyup, İğnerine kulağımı koyup, kuşular özünü tıra. İğnerine kulağımı koyup, İğnerine kulağımı koyup, kuşular özüne tara. Benim enem diye gururlansa, Көңелләргә рәхәт йөгерә. Кайгыларны уртаклашып, уңышларга килеп куанып, абыйм шулай яшигән бергә. Ялгыз түгел, абыйм бар дия, әниемгә әйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзене тора. Ялгыз бар diye әниемгә әйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзене тора. Иңнәренә кулым
koyup İnglerine kulağımı koyup Görüşüler özünü itirar Görüşüler özünü itirar Abay diyor özünü